Тапшырыбызны дәвам иттерәбез. Студиябездәге кунак белән сезне дә таныштырам. Ул Кариев исемендәге Казан яшь тамашачы театр артисты Гөлназ Галимуллина. Очрашуыбызга бик шатбыз, Гөлназ. Гөлназ, син менә бүген үзеңнең Айсылу фильмындагы героиняңа охшап торасың. Ул да бит шулай. Бер көн җырлый, икенче көнне студияга килеп беренче әңгәмәсен бирә. Менә сезнең Айсылу белән ике арада уртаклыклар бармы? Гомумән нинди сыйфатлар хас сиңа? Айсылу образы белән минем уртаклыкларым бик күп, чөнки Айсылу да авыл баласы, ул авылдан зур шәһәргә килә һәм нәкъ минем кебек. Син артистка булырга дип килгән идеңме? Мин Мин шулай ук, максатчан рәвештә мин артистка булырга дип килдем. Каякларда үстең? Мин Балташ районы, Балташ авылында үстем. Менә бу Айсылу образы, ул ниндидер, минем өчен ул сафлык, чисталык, матурлык һәм менә авыл баласы буларак ул үзенә менә шундый матур хисләрне туплаган һәм шуңа да яратып кабул иттеләр бугайында. Әйе, миңа калса әйе. Чөнки хәзерге заманда андый сыйфатлар нигәдер югала бара, кеше үзгәргән мәҗбүр, тизләшә, заманга яраклаша. Анардан ниндидер әле теге заманнардан килгән әхлак, мораль дигән әйберләр. Хәзер менә кулыңда билет күрәм мин синең бит. Бәлки тамашачыларны шатландырып алырбыз. Нәрсәгә чакырабыз? Без булачак премьерабыз, ул 22 ноябрь көнне 6:30 минутта Питер Пен спектакле дип атала. Сорауны бирәбез тамашачыларга. Сорау. Габдулла Кариев театры нинди адрес буенча урнашкан? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, аңлагансыздыр инде. Экраннарда телефон номеры, шуның белән 1 сәгать дәвамында шалтыратырга мөмкин. Сездән шалтыратуларны көтеп калабыз. Билет беренче шалтыратучыга. Әңгәмәбезне дәвам итик. Менә Питер Пенга килсәк, нинди спектакль булачак, кемнәргә адреслана ул? Синең ролең нинди анда? Питер Пен ул инде 100 ел элек язылган Джеймс Барри тарафыннан балалар өчен классик әсәр булып әсәр. Без исә менә шушы классик әсәрнең инсценировкасын сәхнәләштерәбез. Аның инсценировкасын язды Рәмис Нәҗмиев, режиссеры Ринат Аюпов. Бу спектакль хәзерге көндәге бик күп проблемаларны яктыртыла торган спектакль. Һаманда бар ул уртаклыклар әйбәте. Әйе. Ләкин шул ук вакытта бик заманча булачак дип әйтәләр. Әйе, ул киләчәкне сурәтләячәк. Ул техника заманы, эволюция заманы. Һәм менә безнең бу спектакльдә нәкъ менә шушы ике дөнья көрәше сурәтләнәчәк. Ул да булса техника, эволюция заманы һәм табигыйлык, хис, матурлык дөньясы. Һәм менә шушы ике дөнья арасында булган көрәшне 22 ноябрь көнне 6:30 минутта һәм 23 ноябрьдә сәгать 1-дә һәм сәгать 6-да тамашачыбыз килеп күрә алачак. Миңа калса бу бик кызыклы әсәр булачак. Һәм ул бары тик балалар өчен генә түгел, әти-әниләр өчен дә бик зур гыйбрәт алырлык спектакль. Яхшы, рәхмәт Айсылуга. Менә тиздән бит инде 6 декабрьдән ялгышмасам бит һөнәр фестивале якынлаша. Быел ансыда тулайым сезнең театрга күчеп беткән икән бит. Театр елдан-ел жанлана сезнең. Һаманда кайчанда килеп керсәгез дә һәр вакытта да сез шунда. Ничек өлгерәсездер бит. Менә шул хакта сөйләшеп китик әле. Сезнең театр бу һөнәр фестивалендә быел нәрсәләр белән катнаша? Нәрсәләр күрсәтәчәк? Безнең театр бу фестивальдә Актәпи исемле, менә шушы сезонда әле инде без 3нче премьерабызны эшлибез, менә шу Питер Пен. Һәм шушы сезонда премьера булган спектакльбез Актәпи. Ул Мәскәү режиссеры Александра Лавянникова куйган спектакль. Һәм Йомрыбаш спектакле ул шулай ук Мәскәү режиссеры Екатерина Корабельник куйган әсәр. Һәм тапшырылган хатлар ул булса Илгиз Зәйниевның. Менә бусы тагын да кызыклырак, чөнки Илгизне инде без тәҗрибәле режиссер дип саныйбыз бит. Шул вакытта без аны һөнәр фестивале кысаларында да күрәбез.
Яхшы рәхмәт. Шул вакытта әйтеп китик, монда бит әле әтнәләр дә булачак, тагын Яршалы театрда киләчәк, әлбәттә, Әйе, бик күп спектакльләр. Теләгән кешеләр, кызыксынучылар сайт аша белә алачаклар. Әйе, яхшы. Айсылу, ялгышмасам, синең менә ирең дә бергә эшләгән иде. Икегез бергә авыр булмадымы бер театрда? Хәзер ирең башка нәрсә белән шөгыльләнә, харсаймы? Ул башка нәрсә белән шөгыльләнә, ләкин барбер иҗат юлында. Әйе, без аның белән бергә эшләдек. Өйләнешкәч, ул театрдан китәргә туры килде аңа, әйе, мәҗбүр булды. Чөнки гаиләне алып барырга кирәк. Хәзер ул Балмай исемле шундай агентство дип әйтик инде, бәйрәмнәр үткәрә торган шундай агентство, һәм ул шулай ук клиплар төшерә, фильмнар төшерә, әйе. Рафил Галимуллинны инде без фильмнар аша белә идек, әйбәт шул ук. Быел мөселман фестивале кысаларында да алар төшергән фильм катнашкан иде. Әйе. Айсылу, менә тагын шуны сорамыйча әйтә алмыйм. Син җырчы, артистка, җырга моңга мәхәббәт кайчыдан һәм бәлки җырлап китәрсең безгә? Дөресен әйткәндә, мин җырларга бик оялам. Бу минем ниндидер бер куркуым. Шулай ук менә шул Айсылу образы белән тәңгәл килә торган, ул менә бик куркам инде сәхнәгә чыгып, җырлы роль уйныйсы була икән, мин дә калтырап төшәм. Ләкин шулай да үземне җиңеп, адым ясарга, шушы җырга багышларга кирәк икәнемне аңлыйм. Җырга килгәндә, хәзер бераз каушыйм. Язлар белән син килерсең төсле, мин язларга шундый ышанам. Язлар җитсә, ташый мәхәббәтем, минем күңел язга охшаган. Очып килдем синең янга, яшьлегем пар канатында, сагышларны таратырга, мәңгегә яратырга, мәңгегә яратырга. Сагышларны таратырга, мәңгегә яратырга, мәңгегә яратырга. Рәхмәт, Айсылу Гөлназ. Рәхмәт сиңа бүген килүең өчен, шулай безне моңландырып китүең өчен. Уңышлар сиңа киләчәктә дә, гаиләңдә, иҗатыңда һәм әлбәттә инде Кариев театрында зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Киләсе сәхифә Татарстанның атказанган артисты Руслан Дәминов иҗатына багышлана. Телевидение фондында сакланучы язмаларны музыка белгече Кадрия Мирсияпова туплады. Ягымлы матур тавышын бер ишеткәннән соң Руслан Дәминовны онытып булмый. Халык җырын башкарсынмы, романс яки ария җырласынмы, аның барысы да югары дәрәҗәдә килеп чыга. Диапазоны киң һәм шуңа барлык жанрларында буйсындыра. Руслан Дәминов җыр-моң ярата торган белемле гаиләдә